Татарстанның атказанган артисты дигән мактаулы исемгә лаек булган Рөстәм укучыларга бала чагы мәктәп еллары турында сөйләде. Мөслим музыка мәктәбендә белем алуы, Казан шәһәрендә укуы иҗаты белән таныштырды. Репертуарыннан әниләргә багышланган җырлар бүләк итте. Инде Мөслимдә бик еш кына чыгыш ясарга туры килә. Һәрвакыт очрашуларга чакырып торалар. Беренче тапкыр мәктәптә булган идек. Әле менә үзәк китапханәдә беренче тапкыр гына. Бик кызыклы проект әзерләгәннәр. Инде монда күренекле кешеләрне чакыралар иде. Инде мине чакырлар дип уйламаган, бик кызыклы сюрприз булды бу миңа. Иҗатка өлкәнәйгәч кенә килеп кергән Марсель Гыйльфанов үзенең шигърияткә ничек килүе белән уртаклашты. Беренче чиратта Рөстәмнең җырлавы этәргеч булып торуын әйтте. Офык артында Офык китабы авторы китапны чыгаруда ярдәм күрсәткәннәргә рәхмәтен белдерде. Шигырь язуны вакытында мен олайгач дип әйтим инде, пенсияга чыгар алдыннан 50 яшьләрдә узгач кына яза башладым. Аңа этәргеч бәлки аңа кадәр дә булгандыр инде. Аңа этәргеч бәлки менә Рөстәмнең җырларны матур җырлар яңа елга карата менә иң беренче хәтерлим мин бер урысча җырны татарчалаштырып татарчалаштырып текст яздык инде. Аннары үзем ошаган җырларны бик күп уннан артык җырга мин татарча текст яздым. Һәр кеше талантлы, шуны үстергә кирәк дигән фикерен җиткерде Марсель Гыйльфанов. Шигырь яза белмим дип туры кирәк түгел икән. Менә мин үзем дә белми идем шигырь яза белгәнемне. Язып карарга кирәк, бәлки талант качып ята торгандыр, йоклап ята торгандыр. Тырышып карарга кирәк. Кичә җырлар, шигырьләр белән үрелеп барды. Оештыручылар сорау-җавап уены үткәрделәр. Очрашу азагында укучылар кунакларга кызыксындырган сорауларын бирделәр. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.